Стәрлетамак 2-нче лицей-интернаты укучылары Башкортстанның халык шагыйре Рәми Гариповтың шигырьләрен һөйләү буенча минең Рәми марафонына кушылды. Мин Авнаева Гүзәл, 9-нчы класс укучысы Рәми Гариповтың Туган тел шигырен тәкъдим итәм. Мин халкымдың сәскә күңеленнән бал кортындай ынйыямын. Йыямында янлы ынйлардан хуш есле бер кәрәз куямын. Шугала мин беләм тел кадерен. Бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы ла. Кәм күрер тик уны кәм күңел. Халкым теле миңа хаклык теле. Уннан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә телен һөймәс. Иле юктың гына теле юк. Әсәм теле миңа сәсән теле. Уннан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың. Кеше булырга ла хакы юк. Мин Алагүзнәй Гүзә, 10-нчы класс укучысы Рәми Гарипов Туган тел. Мин халкымдың сәскә күңеленнән бал кортындай ынйыямын. Йыямын да янлы ынйлардан хуш есле бер кәрәз куямын. Шугала мин беләм тел кадерен. Бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә, бай да, ягымлы ла. Кәм күрер тик кәм күңел. Халкым теле миңа хаклык теле. Уннан башка минең илем юк. Илем һөймәс кенә телен һөймәс. Иле юктың гына теле юк. Әсәм теле миңа сәсән теле. Уннан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың, кеше булырга ла хакы. Ну да. Мин 9-нчы А класс укучысы Алмакаева Эльмира. Рәми Гарипов Туган тел. Мин халкымдың сәскә күңеленнән бал кортындай ынйыямын. Йыямында янлы ынйлардан хуш есле бер кәрәз куямын. Шугала мин беләм тел кадерен. Бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы ла. Кәм күрер тик уны кәм күңел. Халкым теле миңа хаклык теле. Уннан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә телен һөймәс. Иле юктың гына теле юк. Әсәм теле миңа сәсән теле. Уннан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың, кеше булырга ла. Мин Хәлметдинов Юлай, 9-нчы класс укучысы Рәми Гарипов Туган тел. Мин халкымдың сәскә күңеленнән бал кортындай ынйыямын. Йыямын да янлы ынйлардан хуш есле бер кәрәз куямын. Шугала мин беләм тел кадерен. Бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы ла. Кәм күрер тик уны кәм күңел. Халкым теле миңа хаклык теле. Уннан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә телен һөймәс. Иле юктың гына теле юк. Әсәм теле миңа сәсән теле. Уннан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың, кеше булырга ла хакы юк. Мин Дилмөхәмәтов Эдуард, 9-нчы А классы укучысы Рәми Гариповтың Сыңрау турына. Сыңрай, сыңрай, осып килде. Сыңрау турнакай. Уралыңдан сәлем тинем. Сыңрау турнакай. Уралкайым, Уралкайым, минең туган Уралтау. Исән хау-ти, Уралтау-ти, сыңрай турнакай. Исән хау-ти, Уралтау-ти, сыңрау турнакай. Юхафати, юхафати, сыңрау турнакай. Илдә ир-ат салавати, сыңрау турнакай.
Ялкайым минең тыуган Уралтау. Исән һау ти, Уралтау ти, сыңрай торнакай. Исән һау ти, Уралтау ти, сыңрау торнакай. Мин Исмәгыйлова Ләйсә, 9-нчы А классы укучысы. Рәми Гарипов, туган тел. Мин халкымдың сәскә күңеленнән бал кортындай ынйы йыямын, йыямын да йәнле ынйылардан, хуш есле бер кәрәз куямын. Шугала мин беләм тел кадерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да ягымлы ла, кәм күрер уны тик кәм күңел. Халкым теле миңа хаклык теле, унан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә телен һөймәс, иле юктың гына теле юк. Әсәм теле миңа сәсән теле, унан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың, кеше булырга ла хакы юк. Мин Лукманова Альбина, 2-нче Б класс укучысы, Рәми Гарипов, туган тел. Мин халкымдың сәскә күңеленнән бал корттардай ынйы йыямын, йыямын да йәнле ынйылардан, хуш есле бер кәрәз коямын. Шуга ла мин беләм тел кадерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы ла, кәм күрер тик уны, кәм күңел. Халкым теле миңа хаклык теле, унан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә телен һөймәс, иле юктың гына теле юк. Әсән теле миңа сәсән теле, унан башка минең халкым юк. Йөрәгемдә халкы булмагандың, кеше булырга ла. Мин 2-нче Б класс укучысы Мәҗитов Самат. Рәми Гарипов, туган тел. Мин халкымның сәскә күңеленнән бал кортындай ынйы йыямын, йыямын да йәнле ынйылардан хуш есле бер кәрәз коямын. Шуга ла мин беләм тел кадерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы ла, кәм күрер аны тик кәм күңел. Халкым теле миңа хаклык теле, унан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә телен һөймәс, иле юктың гына теле юк. Әсән теле миңа сәсән теле, унан башка минең халкым юк. Йөрәгемдә халкы булмагандың, кеше булырга ла Мин хакы юк. Фазылова Ләйсән, 10-нчы класс укучысы. Рәми Гариповтың «Туган тел» дигән шигыре. Мин халкымдың сәскә күңеленән бал кортындай ынйы йыямын, йыямын да йәнле ынйылардан, хуш есле бер кәрәз коямын. Шуга ла мин беләм тел кадерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы ла, кәм күрер тик уны, кәм күңел. Халкым теле миңа хаклык теле, унан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә телен һөймәс, иле юктың гына теле юк. Әсәм теле миңа сәсән теле, унан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың, кеше булырга ла хакы юк.